Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Түбән Кама халкы сасы истән интеге. Сопли текут, кашель, там рвота. Сәбәбе нидә? Сасы исенең чыганагын Ләйсән Сабиров эзләде. Татарстанда соңгы ярты елда халык контроле системасына мөрәҗәгать итүчеләр саны арткан. Переходлар, светофорлар булырга тиеш мәктәпләр янында. Кара исемлеккә кайсы районнар кергән? Руслан Хусейнов шул хакта. Янгын куркынычсызлыгы хакында һавадан кисәтәләр. Внимание! В лесах Республики Татарстан сохраняется высокая пожарная опасность. Татарстан районнары өстеннән Нияз Рахман да очты. Игенчеләр медицина хезмәткәрләре күзәтү астында эшли. Табиблар хезмәтен Яңа Шишмә районында Шилбан Касымова күзәтте. Сула булмый тамакка нидер утыра. Түбән Кама халкы шәһәрдәге сасы истән зарлана. Бу хәл кичә кичтән бирле дәвам итә икән. Ис таралмый диләр. Бүген экологлар шәһәрнең 19 урыныннан һава пробасын алды. Проблема турында Татарстан президентына да хәбәр итәләр. Начар иснең чыганагын безнең хәбәрчеләр дә эзләп карады. Борис Большаков өенә урам һавасын кертмәскә тырыша. Җәйге чилләдә тәрәзәләрне тыгыз итеп ябып куярга тыштагы сасы ис мәҗбүр итә. Ул бер атна таралмый ди. Я терплю. Сасы еш кына теленә чыга, мин түзәм, ә кызым белән оныгымны укшыта башлый. Сасы ис читтәге авылларда гына түгел, шәһәрдә дә тарала. Бу хакта Түбән Каманың төрле районнарында яшәүчеләр социаль челтәрдә яза. Төне буе йоклап булмады. Башта ис юк иде, тәрәзәләрне ачып яттык. Бер мәлне уянып киттек, тәмуг иде. Баш авыртуына чыдап булмый, бәдрәфкә йөгерә башладык. Искә дә төшерәсе килми, авыр төн булды. Ис нефть базасыннан чыга дип саный халык, янәсе цистерналарны юдырталар, шул сәбәпле һава сасый. Түбән Камалылар экологларга 26 шикаят юлый, белгечләр исә шәһәрнең 19 урыныннан һава пробасын ала. Анализларның күрсәтмәләре 2 көн эчендә әзер булачак. Төнге анализлар әзер, экологлар һавада бензол, толуол һәм этилбензол күләменең 2 тапкырга артык булуына чыклый. Администрация города Нижнекамска. Хакимият мәсьәләдән хәбәрдар, оператив мәгълүматны алып торабыз, район җитәкчесе үз контроленә алды. Шәһәр хакимияте әлеге хәл турында Татарстан президенты да хәбәр итә. Шәһәрдә шундый очрак апрель аенда булган иде. Түбән Камаллар халык контролендә социаль челтәрләрдә язды. Әмма Роспотребнадзор ул чакта һавада пычрак матдәләр күләме артмый диде. Күрәсең, сәнәгать оешмалары күп булган урыннарда башка чаралар күрер вакыт җитә. Һаваны пычратучы объектларга карата таләпләрне федераль дәрәҗәдә катгыйландырырга җыйналар. Моны ил президенты күптән таләп итә. Дәүләт думасы карары белән 2019 елның 1 гыйнварыннан һаваны пычратучы предприятиеләр һәр торбага исәп җайланмасы урнаштырырга тиеш. Җайланмалар автоматик режимда начар матдәләрнең күләмен үлчәп мәгълүматны төбәк һәм җирле күзәтчелек органнарын узып турдан-туры Росприроднадзорның федераль үзәгенә җибәрергә тиеш булачак. Экологлар моны кирәкле адым дип саный. Заман технологиялары, техникасы бу мәсьәләләрне хәл итәргә мөмкинлек тудыра. Һәм ис буенча бүгенге көнне закон кысаларында теге яки бу кешене җавапка тартканыбыз юк. Бу әлбәттә эшли торган предприятиеләрне күпмедер дәрәҗәдә бу мәсьәләләргә игътибарын арттырачак. Киләсе елдан һава үлчәү җайланмалары 300 предприятиедә урнаштырылырга тиеш, ягъни пычратучыларның 60% күзәтү астында булачак. Тик бер сорау ачык калам: бу җирле күзәтү органнарына ышанычның кимүеме, әллә гомумән контрольнең көчәйтелүеме? Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Ләйсән Сабирова, Алина Мусина, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Экология мәсьәләләре буенча Татарстанлылар халык контроле порталына да еш мөрәҗәгать итә. Тиздән ул зар мәйданчыгы гына түгел, шушы зар буенча күрелгән яки күрелмәгән чараларга бәя бирү урынында әвереләчәк. Бүген бу хакта хезмәтнең хуҗалары игълан итте. Татарстанның кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле белән берлектә халык контроленең быелгы эшчәнлегенә нәтиҗә ясадылар. Мөрәҗәгатьләр арта, шишелешен күпме көтәләр? Руслан Хисентинов. Берничә көнлек Казанның Зур Кызыл урамы 57-нче А йорты янәшәсендә канализациядән су бәреп чыга, аптырашта калган кешеләр халык контроленә мөрәҗәгать иткән, мәсьәләне шундук хәл итәләр. Быелның ярты еллыгында гына да системага 30,886 мөрәҗәгать килә. Бу узган ел белән чагыштырганда 6000-гә күбрәк килгән гаризаларның 70% буенча уңай чишелеш табыла. Илшат Идиятов та хат язучыларның берсе дөрес, нәтиҗәне генә озак көтәргә туры килгән. Шамил Усманов урамында ул яши торган йорт янәшәсендәге люкны каплап куюларын сорап, күршеләре белән берничә тапкыр мөрәҗәгать иткәннәр. Проблема крышка юк иде. Нәрсәнең? Ачык, балаларга хәтәр, яшь балалар җыри, уйныйлар, нитәләр. Шуңа күрә ачыктыр да, аннан соң мин тәгәрмәсенә капладым, временно.
Халык контроле системасы турында белмәүче казанлылар да аз түгел, белгәннәре файдасын инде күргән. Сездән генә ишеттем әле бу народный контроль сайты турында уңайлы дип уйлыйм. Никто не решает, а оттуда все решается. Әмма халыкны борчыган мәсьәләләр һаман да үзгәрми. Улысын, кечесен территорияны төзекләндерү, юлларны ремонтлау һәм торак коммуналь хезмәтләр эшчәнлеге борчый. Бүгін Сәрия Сабурский кайбер районнарда җиңел генә чишелә торган сораулар да еллар буе хәл ителмәвен белдерде. Заявка поступила по 16-17 год. Нам надо обязательно писать промежуточные ответы, что вот за этот период сделано. Халык контроле системасына килгән зарларны хәл итәргә ашыкмаган районнар исемлегендә атадылар. Тукай, Ширмешән, Әлки, Апас районнары әлегә Кара исемлектә. Апас районынан нибары 3 мөрәҗәгать килә, тик берсендә ахырына кадәр башкарып чыкмыйлар. Безопасность дорожного движения карарга чөнки переходлар, светофорлар булырга тиеш мәктәпләр янында, балалар бакчасы янында. Быел системага проблема хакында хәбәр юллаудан тыш хәл ителгән мәсьәләләргә билге дә куеп булачак. Аның тизлеген, сыйфатын бәяләп, бу үз эшләренә бармак аша караучыларны ачыкларга ярдәм итәчәк. Руслан Хусудинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Чаллыдагы төзелеш мәйданында килеп чыккан фаҗигадан соң җинаять эше кузгатылды. Бу хакта тикшерү комитеты хәбәр итә. Исегезгә төшерәбез, автокаланың 61-нче комплексында урнашкан ташландык бинаның 2нче катыннан 15 яшьлек кыз егылып төшә. Ул хәзер комада. Җинаять эше саксызлык аркасында сәламәтлеккә җитди зыян салу матдәсе буенча ачыла. Татарстан прокуроры Илдус Нафыйков та тикшерү үткәрергә кушты. Балик булмаган балалар белән профилактика эше ничек оештырылган, муниципаль милекне куллану турындагы закон ничек үтәлә. Чаллы башкарма комитеты белдергәнчә, ташландык бина быелның июнь айында аукционда физик затка сатыла. Демәк, куркынычсызлык өчен яңа хуҗасы җавап бирә дип искәрттеләр. Әгерче районының Мукшур авылында да бала язмышы белән бәйле драмага тиң вакыйга килеп чыга. Бер күршеләр икенче гаиләне тәрбиягә алынган малайны карамауда гаепли. 16 яшьлек яшүсмерне 30 градус иседә көтү күтәргә чыгаралар, начар ашаталар диләр. Әмма авыл җирлеге башлыгы да, район хакимияте дә башка фикердә. Бу күршеләрнең теге гаилә белән мөнәсәбәтләрне ачыклаганда баланы куллануы гына ди. Һәр якны да Ләйсән Сабиров тыңлады. Всех одно и то же мнение. Альбина Мирзликова күршеләре айрат белән диләре тәрбиягә алган уллары Фәнзил Бәхтияровны кыйшсыта дип саный. Аның сүзләренчә, бала таңнан кичкә кадәр көтү көтәргә мәҗбүр. Ә кышын янәсе өеннән качып аларда сыеныр урын эзләгән. Ворота стучится, вот последний мальчик Фәнзил, да? Капкага кемдер шакый, караса кул Фәнзил. Мине моннан алып китегез, бүтәнчә булай тора алмыйм ди. Нәрсә булды дип сорадым. Мине кыйныйлар, кимсетәләр, мәсхәрәлиләр ди. Гыйззәтуллиннарның үзләренең 4 баласы бар. 2 бер туган Фәнзил белән Фәнис Бәхтияровны гаиләгә 2007 елда алалар. Фәнис 18 яшын тутыргач күченеп китә. 16 яшьлек энесе монда яши. Без килгәндә ул ел саен ала торган дәвалануда иде. Реабилитационный центр Умарзаяда. Лечение реабилитациола. Дальше шушы реабилитация Минзәлә районында лечениесе шул реабилитация алганнан соң инде без аны училищега урнаштырырга җыенабыз. Малайның үз-үзен шулай тотышын әнисе дә аның сәламәтлеге белән бәйләп аңлата. Әлләнчә тагышып киткәне бар. Ул без аны эзләп алып кайтадык. Без аны беләбез, кайсы кырларда җиргән. Ул юлдан җиргә курка, урманнарда җири, урманнарда эзләп кайтабыз. Шул сәбәпле аны өйдә укыталар атнага 10 сәгать. Бала чиста киенгән. Олай синяклар күрмәдем менә. Андай бәрелгән, ниткән. Карадым инде специально. Синең тамаң туямы, ашадыңмы дип тә сорадым инде. Андай мин апайлы яңгына ашадым бит менә дип аларның өстәлдә дә ашап утыра инде. Гыйззәтуллиннар фермерлар, сыер асрыйлар, сөт җыеп саталар. Авылда да, районда да алар турында тәртипле, эшчән гаилә диләр. Аларның иләре теге чиста пөхтә дигәндәй, анда бер нәрсә юк. Ну, тәртипсезлек дигән нәрсә аларда. Безгә берни мөрәҗәгать тә алмады. Ни Мукшур халкы исеменнән берни җавап кермәде. Фәнзилнең гаиләдәге иминлеге турында тагын бер күршеләре, каршы якта яшәүче Сәлимуллиннарның әйтер сүзе бар. Бер тапкыр кирдем алар, ул малай бездән помощь сорап, шул вакытта да минем 9 ножевых ранений малай үлгәндә ят калды. Армиядән кайткан малай. Сүз Гыйззәтуллиннарның үз уллары Айдар турында бара. Ул хәзер берене кеше белән төрмәдә утыра. Аларның кеше малайлары. Мин ул малай белән үзем бик әйбәт әпшәт ситәдем. Аның белән уйнап үскән кеше мин. Ләкин ул, ситуация шунда килеп чыкты, что минем абыйга 9 ножевое ранение ясады. Шуннан соң Айдарны утырттылар. В этой семье 2 старших детей совершили тяжкие преступления. Бу гаиләдә 2 бала авыр җинаять кыла, үз җәзасын алдылар, әмма егетләр буйга җиткән иде һәм үз гамәлләрен аңлап кыла. Бу балик булмаган бала алар өчен җавап тота аламы? Минемчә, бу дөрес түгел. Җаваплы органнар гаиләне күзәтеп тора ди. Опека хезмәтеннән район хакимиятенә мөрәҗәгатьләр булмый, әмма февраль аенда булган хәлдән соң баланы приютка озатып карыйлар. Бер айдан соң Фәнис
әниләре, әтиләре белән, заведующий приют белән килеп, минем бүлмәдә үтенеч белән сорадылар гаиләләренә, әти-әниләренә кире кайтарырга. Умственная отсталость барыбер характерында отражается инде ул. Уларга ярата, акча ярата. Күршеләрнең мондый мөнәсәбәтен Гыйзатуллиннар үчләнүдән дип саный. Улым малай паримый, приемный была инде бездә. Эшкә чакырдылар менә. Тутлыган Күршеләр әйбез. И ни сигарет не бергәнгә мәйтәм, кирмәйсең улым. Менә шуннан китте вражда. Хайван. Ну булар коткан шәһәрдән без олыгы бит. Ну сидиге ага инде синди войнында тигләй булай менә шуннан инде юктан чыккан ски. Өйдә бөтен балаларга да тиге шартлар булдырылган ди әти-әни. Менә монда юклар, менә булар икесе бергә чыкканнар инде. Ну икесе керунда инде. Буаларым бүлмәләре инде. Монда дәрес кадерләре инде. Инвалидность ала, пенсия книжкасы бар аның, бөтен сбережениесе книжкада. Бу мәсьәлә буенча җаваптан бигрәк сораулар күп. Ул хәзер яңадан махсус комиссиядә каралачак. Иң мөһиме күршеләр килешә алмаганлыктан балага зыян килмәсен. Әгәр җир районына Ләйсан Сабиров, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Үзегезне борчыган мәсьәләләр хакында сез дә безнең редакциягә эш сәгатьләрендә 570-50-19 телефон номерына шалтыратып җиткерә аласыз. Урманда янгын чыга күрмәсен татарстанлыларны хәзер бу хакта һавадан да кисәтәләр. Юкка түгел, көннәр эссе тору сәбәпле хәл 4нче категория белән бәяләнә. Республиканың Урман хуҗалыгы министрлыгы вәкилләре бүген 10 район өстеннән очып үтте. Өстен әйтелгәнне аста тыңларма, ан 2 бортында Нияз Рахман да бар иде. Пилот инде кабинада очкыч һавага күтәрелергә әзер. Әлки районы базарлы матак, нәкъ менә моннан берничә мизгелдән без һавага күтәреләчәкбез әлеге ан 2 очкычы белән. Бүген Урман хуҗалыгы министрлыгы вәкилләре халык белән эшне һавадан алып бара, очкычны да моның өчен махсус җайлаганнар. Без хәзерге вакытта инде ниһаять күккә күтәрелдек, халыкны янгын куркынычсызлыгы хакында кисәтү өчен әлеге ан 2 очкычларына махсус тавыш күрсәткечләр урнаштырылган. Менә аларның берсе менә монда янашада. Икенчесе икенче якта, һәм инде әлбәттә аста дагы бар. Булар тавышны көчәйтә торган шушындай махсус җайланмалар. Кабинада тәҗрибәле пилот Александр Яковенко янәшәсендә министрлыкның урманнарны яклау һәм саклау бүлеге җитәкчесе Нияз Тажмиев нәкъ менә ул халыкны кисәтү эшләрен алып бара. В лесах Республики Татарстан сохраняется высокая пожарная опасность. Очкыч Әлки, Лаиш, Алексеевский, Саба, Әтнә район һәм авыллары өстеннән оча. Исемлектә барлыгы 10 район. Шәһәр яны урманнарын өстеннән очтык, чөнки анда халык саны да күп кеше хәзер ял итәргә чыга табигатькә. Шуңа күрә ул урманнар безнең иң куркыныч урманнар булып санала. Бүген бездә иң югары янгын куркынычы. Ан 2 очкычы торак пунктлар өстеннән нибары 300 метр биеклектән уза. Тавыш көчәйткеч ярдәмендә яхшы ишетелә дип белгечләр. Бәхеткә Кызыл Әтәчнең Татарстан урманнарында инде 7 ел күренгәне юк. Бу профилактика эшенең дә уңай нәтиҗәсе. Бүген республиканың 10 районы өстеннән очканда бары тик бер урында гына чүплек янганы күренде. Самолет куллануның башка файдалы яклары да бар дип белгечләр. Бу авиа күзәтү барышында без пожарларны гына түгел, шул ук вакытта шүп ату мәсьәләләрен законсыз рәвештә урман җирендә агач кисү очракларында теркәп барабыз. Урман сагында торучыларның авиация куллануы беренче тапкыр түгел. Бу эш ел сайын башкарыла. Быел мәсәлән 100 сәгать очулар каралган. Иң мөһиме югарыдан җиткерелгән мәгълүмат халыкка барып ирешсен иде. Әлки районыннан Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Янгын сөндерүчеләрдән айырмалы буларак аграрийлар көннәрнең эссе торуына сөенә генә, хәзер аларның урак өсте. Игенчеләр көнне төнгә ялгап кырларда хезмәт куя, сәламәтлек кенә сынатмасын. Яңа Шишмә районында бу мәсьәләгә җитди алынганнар, атнасына 2 тапкыр басуларга табиблар чыгып китә. Бүген аларның чираттагы рейды иде. Медицина хезмәткәрләре комбайнчыларны ничек тикшерде? Кырдагы очрашудан Чулпан Касыймова. Бу фельдшерларның ашыгыш ярдәмгә җыенуы түгел, ә кырга игенчеләр янына баруы. Яңа Шишмә районында медицина хезмәткәрләре атнага 2 тапкыр шулай басуга чыга. Биредә эшләүчеләрнең сәламәтлеген тикшерә. Сегодня на обед свекольный суп и плов. Кырда төшке аш вакыты игенчеләр җаваплы хезмәттән соң ял итә.
Как ваше самочувствие? Йөрәк эшчәнлеген тикшерәләр, кан басымын үлчиләр. Көннәр кызу торганга, игенчеләр баш авыртудан зарлана. Бәхеткә җитди яраланулар булганы юк диләр. Комбайнчы Исхак Нәҗипов быел инде 40-нчы сезонын башлаган. 17 яшеннән комбайн егәрли. Сәламәтлегенә зарланмый, ләкин кайгыртучылар булуына сөенә. Төрле хәлләр була бит. Киләләр, давлениеләрне үлчиләр. Кемнең кайда авырта, тарулар бирәләр. Алар килү яхшы. Игенчеләр ягына чыгу ул безнең профилактик чараларның бер өлеше генә булып тора. Язын без чәчү вакытында шулай ук игенчеләр ягына чыгабыз. Менә хәзер инде комбайнерлар, трактористлар һәм шоферлар ягына чыкты. Җырларыбыз уңышның сыйфатын яхшыртырга ярдәм итсен ди задурышкан сәмеллә чыгыш ясаучылар. Фельдшерлар төркеменә кушылып, алар да басуга чыккан. Җырлары күңелгә дәва. Наш коллектив входит. Биредә ансамбльдә йөрүче ирләр дә эшли. Без аларны бераз булса да авыр хезмәттән арындырырга тырышабыз. Иң яхшы эшләүчеләргә премия да каралган. 5 көн саен нәтиҗә ясалып, комбайнчыларның хезмәте бәяләнә. Быел безнең уңышта табибларның да өлеше бар диялар. Шулпан Касыймова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Татар мәктәпләре һәм сыйныфлары санын арттырырга, милли университет булдырырга һәм заманча проектларга алынырга кирәк. Бүген Казанда ачылган Бөтен дөнья татар яшьләре форумында делегатлар шундый тәкъдимнәр белән чыкты. 2 елга бер узатырган җыенда Россиянең 65 төбәге һәм 30 илдән 1000 вәкил катнаша. Алар милләтнең киләчәген ничек күрә? Айзат Шаймарданов репортажында. Бу Чиләбе кызларын бер кем белән дә бутамасын. Барысы да стильле милли киемнәрдән, башларында калфак. Быелгы форумдалар беренче тәҗрибәләре Чиләбедә татар театр труппасы оештыру юллары белән уртаклаша. Беренче спектакль куйдык. Безгә бөтен Чиләбе өлкәсеннән кешеләр җыелды. Репертуар җыеп, инде Чиләбе өлкәсе буйлап гастрольләргә йөргән җыена. Һәр төбәкнең үз тәҗрибәсе, зур проектларны урындау, күргәзмәдә тәкъдим иттеләр. Делегатлар арасында гомерендә беренче тапкыр Казанга килүчеләр бар. Төркиядә яшәүче Себер татары кызлары хәзер укырга дип Татарстанга күченү теләге уянганын да яшермәй. Казан университетына килгебез киләде. Күп әйбәт, һәркез белән гәпләшәләбез. Türkiye'de herkes bilmeydi Tatarca ama bunda duyganlarımız men birge. Bismillah. Җиде темаларга сөйләшү пленар утырышта да дәвам итте. Быел ул бөтенләй яңа форматта уза. Төп спикерлар сәхнәдә утырып та аралаша, теләгәне минбәрдән басып сөйләде. Яшьләргә иң элек үз фатихасын Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев бирә. Татар теле әһәмиятен аңлатырга тырышып. Әти бабайлар, әти әниләр, татарча сөйләшкәннәр, халык барганнар, нигә син шу буында үзеңнең шушы чалбарны изәргә телисең? Тел мәсьәләсе беренче урынга чыкты. Яшьләрнең монда ачык күзаллавы бар. Татар классларын ачу һәм милли университет булдыру. Татар университетының мәгънәсе, аның миссиясы безнең җумһуриятыбызның идеологияны барлыкка китерә торган шундый оешма. Озын нутыклар һәм җиде темаларга сөйләшүләргә Нурбәк Батулла җиңеллек өстәде кебек. Алтын битлек бүләге иясе сәхнәгә менә башта спикерлар белән шаярып күрешеп чыга. Аннан залда утырган 1000 кешене ая гүрә бастырып, күнегүләр ясатты. Көч-куәт бирә торган матдәләр арта икән. Татар яшьләре форумы атна загына хәтле дәвам итә. Шул вакыт эчендә яшьләр дуслашырга да, фикер алышырга да, үз проблемалары хакында ачыктан-ачык бәян итәргә һәм дә исә күңел ачарга да өлгерәчәк. Аерым алганда махсус секциялар оештыру каралган. Шулай ук астрофизик, дөнья күләм галим Рәшид Сүнәев махсус лекция укыячак. Печән базары оештырылачак. Ахырдан исә дискуссион майданчыклар оештырылачак. Анда исә бизнес һәм дә исә яңа төр мәдәният хакында сөйләшү, фикер алышу, бәхәсләшү каралган. Димәк әле кызу булачак. Айзат Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың коммерцияле булмаган оешмаларына 35 миллион сум бүлеп бирәчәкләр, ул акчаларга социаль яктан мөһим булган проектларда вакыла ала. Бүген Республиканың иҗтимагый палатасында конкурсның шартлары хакында фикер алыштылар. Барлыгы 10 номинация, 2 юнәлеш: гражданлык институтларын үстерү һәм халыкның тормыш сыйфатын яхшырту. Гаризалар 11 сентябрьгә кадәр кабул ителә. Мондый конкурслар инде беренче ел гына уздырылмый. РМ Агро ширкәтенең казылыгын сатып алып 200 меңлек сертификат оталар. Бүген ширкәт игълан иткән акциянең җиңүчеләре билгеле булды. Уважаемые
идеи. Решите поздравить вас. Менә ул шатлыклы мизгелләр. Бу сыйныфлар гаиләсенә сәяхәт итәр өчен 200 мең сумлык сертификат тапшыралар. Алар өчен бу бөтенләй көтелмәгән хәл. Эре маркалы казылыкларга бу сыйныфлар күптәннән тугры икән. Акция турында укуга интернет аша промокодларны теркәгәннәр. Бу гаилә ТНВ студиясенә чакырылып котланды. Приятно, сначала даже не поверилось. Җиңү яулаганга башта ашамадык та, аннан безгә шалтыраткач кына төшендек. Без РМ Агро маркалы казылыкларын ашыйбыз. Бу ит ашамлыгы бездә ышаныч тудырды. 20 ел дәвамында эшчәнлеген дәвам иткән РМ Агро ширкәте Мамадыш районында нигезләнгән. Монда җитештерелгән казылык һәм башка ит продукцияләре Татарстан буенча гына түгел, күрше Башкортстан, Самара, Киров, Сарытау, Ульян, Удмуртияга кадәр илтеп сатыла. Көненә 15 тонн продукция җитештерәләр. Бүгенге көндә безнең ассортимент арттыру һәм 10 баш сәгатенә сыер шала торган ит комбинатын ачу исәбе бар. РМ Агро бүләкләр өләшүен әле 31 августка кадәр дәвам итә. Шул вакыт эчендә тагын 2 җиңүчегә 200 меңлек сәяхәткә сертификат тапшырылачак. Бүләкләр уйнату һәр көн оештырыла. РМ Агро ширкәтеннән барлыгы 931 бүләк уйнатылу көтелә. Бүген илдә һава десанты гаскәрләре көне билгеләп үтелә, көн буе башкала урамнары зәңгәр берет һәм тельняшка төсләренә күмелде. Бездән башка беркемдә түгел диялар үзләре турында. Россиядә һава десанты гаскәрләрендә хезмәт итүчеләрнең саны миллионнан артык. Быел әлеге хезмәткә 88 ел тула. Батыр ир-егетләр бүген Казанның Горький паркына һәм әлбәттә фонтаннар янына җыелды. Җырладылар, шигырьләрен кычкырдылар. Чаллыда десантчылар Ватан ана һәйкәле янына килә, мәңгелек утка чәчәкләр сала, әләмнәрен күтәрә. Түбән Камада да бәйрәм чаралары гөрләде. Егетләр урамнардан машина сигналларын кычкыртып узды, ветераннарын яклап, һәлак булучыларны да искә алдылар. Татарстанның иң өлкән десантчысына игътибар белән тыңлагыз, 93 яшь һәм ул һаман да парашют белән сикерә. Бөек Ватан сугышы ветераны Ленинград бәрелешләрендә катнашкан, Европаны дошманнардан азат иткән якташыбыз Павел Клетнев. Минзәлә күгенә ул бу елларда тагын күтәрелергә җыена, чөнки хәрби бәйрәмнәрне һавада үткәргә ярата. Биеклеккә бөекләрне нәрсә тартасың? Сулыш кысыла, йөрәк дөп-дөп тибә, бер адым һәм син ирекле кыш. 90-ны ваклаган сугыш ветераны Павел Клетнев кабат көрәштә. Бу юлы җирнең тарту көче белән. Бу аның май аенда җиңү көн алдыннан кылган 9-нчы шундый батыр адымы. Яшь вакытта сикерә дә, аннан соң 69 ел һавага күтәрелми. Хәзер кабат очкач теләкне йөгәнләп булмый ди. Это для меня удовлетворение душевное. Я там как подыму 4 километра. Никаких болезней, ничего. Бу миңа рухи канәгатьлек бирә. 4 километр биеклеккә күтәрелгәч, барлык авыруларым онытыла. Сикрәм, очам, әнә җир күренә. Башта парашютсыз, аннары ул ачыла һәм менә җирне аяклар белән тоям. Искиткеч. Кырыштай нык сәламәтлеген хәрбиләрчә тәртип белән аңлата. Иртән күнегүләр, кичен берничә чакрымны җәяү уза. 1 круг делаю, 2 круг делаю. 42 елда фронтка китеп, Павел Клетнев Ленинград камалышы бәрелешләрендә Венгрия, Австрия һәм Чехословакияны азат итүдә катнаша. Җирдә батырлыклар күрсәткән солдат парашют белән беренче сикерүендә онытмый. Приказ Сталина. Сталин кушты. Һава десант гаскәрләре кырылган иде. Миңа 18 яшь. Без курсантларны җыеп 9-нчы гвардия оештырдык. Шунда беренче сикердем. Һәм менә бүген үзе яшьләрне күккә күтәрелергә, куркуларын җиңәргә ярдәм итәм. Десантчылар союзында торган ветеран балалар өчен үрнәк. Самый старый десантник России Клетнев Павел Кузьмич, и таких сейчас мало где можно найти. Расплескалась синева, расплескалась, по тельняшкам разлилась, по беретам, даже в сердце синева затерялась. Үз хыялыңа тугры калырга кирәк ди Клетнев. Бәхет шунда ди ул. Советую, рекомендую, кто желает заниматься этим спортом, никакого страха не надо чувствовать. Ноги, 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 ноги. Ты не бойся синевы, не утонешь. Это сказочная быль, а не сказка. Айгөл Бәдретдинова, Рамис Сафин, Ахмет Мәдәрисов, Яңа гасыр каналы.
Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Әйгәл. Сүз сиңа спорттан инде яңалыклар бар. Безнең Акбарс хоккей командасы җәйге яллардан соң беренче уенны Әлмәт шәһәрендә үткәрде. Моннан тыш башка төрләрдә дә җиңү яулаучы спортчыларыбыз бар. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Внимание! Объявляется открытый конкурс «Туристический сувенир 2018». Подробности на сайте tursouvenir16.ru. В Белке скидки на норку до 50%, а на пальто до 60%. Летом дешевле, а зимой будет дороже. Белка, Татарстан 7. Бездә скретч картын булу икеләтә отышлы. Беренчедә кабат сатып алуга ташлама. Икенчедән смартфон уту мөмкинлеге. Һәм өретүне таләп итми торган индезит суыткычы нибары 19999 сумга. Сезне Эльдорадода көтәбез. Болгар радиосы тәкъдим итә 30 август Пирамида концертлар залында Болгар радиосының бәйрәм концерты. Катнашалар Айдар Галимов, Гүзәл Уразова, Данир Сабиров, Илсия Бадретдинова, Венера Ганиева, Филис Кахиров, Ришат Тухватуллин һәм татар эстрадасының популяр йолдызлары. Башлана 18 сәгатьтә бәйрәм концертына рәхим итегез. Беренче уен, беренче җиңү Акбарс командасы җәйге яллардан соң Әлмәт шәһәрендә беренче иптәшләрчә уен үткәрде. Үзләре белән Гагарин кубогында алып килгәннәр. Хоккейчылардан автограф алу, фотога төшү һәм Гагарин кубогын якыннан күрү җанатарлар өчен бу уен көтеп алынган бәйрәмгә тиң. Поддержка и по атмосфере здесь очень тепло встречают. Монда бик кунакчыл халык, яратып каршы алалар. Уен вакытында чын күңелдән рухи көч биреп торалар. Хоккейны яратканнары әллә каян күренеп тора. Буздагы хоккей мавыктыргыч кына түгел, голларга да бай булды. Нәтиҗәдә Гагарин кубогы ияләре 5-3 күрсәткече белән җиңүләрен бәйрәм итә. Ләкин хәйрия чарасында иң мөһиме көчлене ачыклау гына түгел. Җыелган керемнәр балаларга инклюзив белем бирү өчен синең файдага дигән фондка күчерелде. Воронежда бу көннәрдә стендка буенча Россия күләмендәге спартакиаданың финал уеннары бара. Татарстан кызы Светлана Крашенинникова анда бронза медаль белән бүләкләнде. Якташыбыз 125 мишеннең 112-сен атып төшерә, ә финалда ул 29 тәлинкәгә тидерде. Зәй районында яшь картингчылар өчен яңа трасса ачылды. Яңа трассаны иң беренчеләрдән булып сынап караучылар арасында Аким Никифоров та бар. Картинг белән ул 8 ел шөгыльләнә. Хәзер аңа 13 яшь. Шул вакыт эчендә республика һәм шәһәр дәрәҗәсендәге ярышларда җиңүләр яуларга да өлгергән. Ну это гораздо лучше, чем там. Там потому что уже и условия не те, а здесь и трасса новая. Яңа корылма шәһәр ипподромы янында урнашкан. Монда хәзер ел дәвамында осталыкны арттырырга мөмкин булачак. Почему мы картинг движение поддерживаем? Ни өчен без картинг хәрәкәтенә ярдәм итәбез? Монда бит узышлар гына түгел, алар үзләре детальләр да ясый, техниканы өйрәнә. Шулай булгач, алар хәрби хезмәткә дә әзер белгеч дигән сүз. Хәзер инде җиңүләр яулыйсы гына кала. Даими рәвештә алга омтылучы спортчылар хәзер шул юнәлештә эшләй. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үзешен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматлар соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик август аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урама 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр юк диярлек. Җомга көнне шактый эссе булачак. Төнге температура 20 градуска кадәр менә. Явым-төшем ихтималы аз, төньяк чыгышта да һава шартлары уңай саклана. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида төнле аяз, ә менә көндез алмашынучан болытлы һава көтелә. Шимбә көнне болытлар арта, температура шактый төшә, урыны белән яшен булачак. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта көн аяз һәм кояшлы булыр дип вәгъдә итә синоптиклар. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә аз болытлы һава, җилтен яктан уртача тизлектә исә. Ә Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда явым-төшемнәр көтелми, температура 29 градуска кадәр.
Көн яңгырлы дип кошлар сайравыннан туктамый. Бездә һәр көнебезне файдалы ва бәрәкәтле итеп үткәрик. Башкалабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура 31 градуска кадәр. Төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекмеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 44%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Дәйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.